Ota-аналарга караганда да балаларга тәрбие бирүче укытучылар кадерлерәк. Беренчеләр безгә тормыш, икенчеләр игелекле тормыш бүләк итә. Борынгы грек фәлсәфәчесе Аристотель шулай дип әйткән. Исәнмесез, сезнең белән билем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без хөрмәтле укытучыларыбызны котлыйбыз. Алдагы минутларда бүләкләр үз геройларын тапты. Татарстанның иң яхшы педагогларын ничек котладылар? Беренче укытучы Минтимер Шаймиев аңа ни өчен бурычлы? Алтын команда Имин тәгәрмәч конкурсында җиңүчеләрне ничек котладылар? Әтиләр бердәмлеге ата-аналар балаларын ничек яклады? Рөстәм Миңнеханов республиканың иң яхшы укытучыларына Татарстан дәүләт бүләкләрен һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Бүләккә лаек булганнарның берсе Республика мәгарифен үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире Рәсимә Шәмсетдинова. Казанда Одымнар полилингваль комплексында укытучылар көне уңайыннан бәйрәм концерты узды. Педагогларны бәйрәм белән Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев һәм мәгариф һәм фән министры Илсур Ходыйулы котладылар. Бүгенге көндә Татарстанда 76 меңнән артык педагог эшли, аларның яртысы мәктәпләрдә. Республика мәктәпләрендә 3 меңгә якын яшь укытучы эшли. Бу куелында 1000гә якын яшь педагог мәгариф оешмаларына килде. Бу хакта Республика мәгариф министрлыгы башлыгы искәртте. Адымнарда педагогларны хөрмәтләү тантанасы һәм Минтимер Шаймиевның беренче укытучысы турында Эльвира Җамалетдинова сөйләр. Учителя, они были в обществе, безнең җәмгыятьтә иң яраткан халкыбызның хөрмәт итә торган шәхесләр иде. Шулай булды, бер нәрсәгә дә карамастан. Укытучылар көнендә Минтимер Шаймиев укытучыларны заманча Адымнар мәктәбендә котлый. Нәкъ менә ул һәр яклап үсеш алырга һәм конкурентлыкка сәләтле чыгарылыш укучысы булырга мөмкинлек тудыра торган комплекслар төзүнең инициаторы булды. Адымнар мәктәбе 2 ел элек ачылган иде. Шул ук вакытта бирегә беренче укучылар килде. Бүген алар яңа фәннәрне өйрәнәләр һәм төп фәннәр буенча белемнәрен яхшырталар. Платон Гурьянов 7-нче сыйныфта укый. Элек ул математиканы аңламыйча икелегә генә укый иде. Хәзер ул дәрестә кулын теләп күтәрә һәм яңа укытучы ярдәмендә 5 ала. Программа кызыклырак һәм аңлаешлырак монда. Хәзер 4 һәм 5-легә генә укыйм. Елена Панкратова математика укытучысы. Бала чагында ул программист булырга хыялына иде. Университетта укыганнан соң ул үзен укытучы ролендә күрде. Шулай итеп мәктәпкә урнашты һәм инде 20 ел дәвамында математика һәм информатика буенча дәресләр бирә. Елена фикеренчә, укытучы эшендә иң күңеллесе мәктәп укучыларының рәхмәте. Аны үз предметына гына мәхәббәтне күрсәтеп алып булмый. Шулай балаларны да яратырга кирәк. Самое приятное в работе учителя это укытучылар эшендә иң куанычлысы рәхмәтле укучылар. Алар сиңа карыйлар һәм шундый ук ачыктан ачык булырга тырышалар. Иң зур рәхмәт ул озак еллар дәвамында үз укучыларың белән яхшы элемтәдә калу. Адымнар мәктәбендә 3 меңнән артык укучы белем ала. Полилингваль комплекста программа һәр укучы материалны үзләштерерлек итеп төзелгән. Мәктәп укытучыларының төп бурычы укучыларда мотивация күрсәтү. Укучыны кызыксындыру мөһим. Чөнки нәкъ шул вакытта укытучы белем һәм мәктәп еллары мәңгегә истә калачак. Только любовью, больше никак. Любовь к ученикам, она дает такую же отдачу. И любой ребенок, который он был бы трудным, нетрудным, он обязательно растает и обязательно будет хорошим. Я вижу в своих учениках только самое лучшее. Соңына Минтимер Шаймиев укытучыларга намуслы хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде һәм сәламәтлек уңышлар теләде. Ул шулай ук Адымнар мәктәбе педагогы Илзирә Мөкминовага Татарстан Республикасының атказанган укытучысы исемен тапшырды. Адымнар педагогларын укытучылар көне белән шулай ук мәгариф һәм фән министры Илсур Ходыйуллин котлап бүләкләр тапшырды.
Һәм тагын бер җиңү. Татарстанның яшь хәрәкәт инспекторлары Имин тәгәрмәш бөтен Россия конкурсында җиңделәр. Мәскәү һәм Төмән өлкәсе җыелма командаларын узып, татарстанлылар яшь хәрәкәт инспекторлары бөтен Россия конкурсының команда зачетында җиңделәр. Имин тәгәрмәш хәрәкәте 50 елга якын яши һәм бөтен Россиядән 450 меңнән артык укучыны берләштерә. Конкурс үзе 6 номинациядән тора. Һәр номинация өчен аерым станцияләр төзелде. Конкурсантлар үз осталыкларын шунда күрсәттеләр. Конкурста 336 укучы катнашты. Алар барысы да Россиянең 84 төбәгеннән килгән ярышларның региональ этапларында җиңүчеләр. Әмма татарстанлылар барысыннан да көчлерәк булды. Җиңүчеләрне аэропортта Эльвина Минабетдинова каршы алды. Алтын составта дәртле һәм куанычлы яшь катнашучылар ниһаять өйләренә кайттылар. Буш кул белән түгел, өйгә җиңү белән. Бер атна буе алар Россиядә беренчелек өчен көрәштеләр. Даниил Кашицын, Анастасия Денисова, Даниэла Чорника һәм Данил Саватеев. Татарстан командасында 4 катнашучы җиңүче. Алар барысы да 177 лицей укучылары. Илнең төрле төбәкләреннән килгән 85 төркем арасында пьедесталда беренче урынны алар яулый алдылар. Юл хәрәкәтен белү һәм беренче тибби ярдәм күрсәтү нигезләре. Мондый имтиханнарны катнашучылар индивидуаль рәвештә тапшырды. Махсус мәйданчыкта велосипед белән идарә итү осталыгы күрсәттеләр. Барысы да чын юлдагы кебек. Юл билгеләре һәм җәяүлеләр кишүләре. Ә юлда үз-үзеңне имин тоту турындагы белемнәрне команда теоретик этапта раслады. Җиңү җиңел булмады, әмма катнашучылар кадерле беренчелек өчен бөтен көчләрен куйды. Сначала было чуть-чуть страшно, но мы... Башта бераз куркыныч иде, ләкин без бөтен команда белән үзебезне кулга алдык, нәтиҗәләр күрсәттек һәм беренче урынны яуладык. Вся моя команда знала то, что мы победим, потому что... Минем бөтен команда җиңәчәгебезне белә иде, чөнки без ничә ел инде җиңәбез. Бу елда читтә калмады. Было такое, то, что мы сомневались, но потом мы собрались и сделали все. Шикләнгән идек, ләкин соңыннан без җыелдык һәм барысында кирәк булганча эшләдек һәм мин хәзер үземнең Россия чемпионы икәнемне дә аңлыйм. Җиңү котылгысыз булды. Катнашучылар артында көчле остазлар тора. Команданы Алина Сафина һәм Ләйсән Абзалова әзерләде. Алар үзләре дә кайчандыр конкурста җиңүчеләр иде. 2011 елда Европа чемпионнары исемен яуладылар. Готовка была очень плодотворной и долгой. Команду мы готовили 2 года. Әзерлек бик уңышлы һәм озын булды. Без команданы 2 ел әзерләдек. Район, шәһәр ярышларыннан алып республика ярышларына кадәр үттек. Республика ярышларыннан җиңеп, без бөтен Россия конкурсына эләктек. Ләкин бөтенесеннән күбрәк балаларны аларның әти-әниләре көтә. Җиңүдә аларның да өлеше бар. Мы очень рады встречать наших детей. Без балаларыбызны шундый күптән көтелгән җиңүдән каршы алуыбызга бик шатбыз. Балалар бу җиңүгә бик зур юл үттеләр. Алар да, җитәкчеләребез дә, тренерларыбыз да бик күп хезмәт куйды. ГИБДД Татарстан Республикасы җитәкчелегеннән зур ярдәм булды. Без моны бик бәялибез. Безумно горжусь своей дочерью, которая показала... Бу конкурста искиткеч нәтиҗәләр күрсәткән кызым белән бик горурланам. Педагогларыбызга тиешле бәяне бирергә кирәк, чөнки алар ярдәмендә әзерлек дәрәҗәсе бик югары булды. Бик сагындык балаларыбызны. Аларның шушы зур дәрәҗәгә ирешкәннәре өчен бик куанабыз, бик шатланабыз. Аларга бик зур рәхмәт безнең өчен шундый хисләр тудырганнары өчен. Шулай ук без җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәтле. Бик зур рәхмәт аларга. Яшь инспекторларны котларга Республика Мәгариф һәм фән министры, ГИБДД идарәсе башлыгы һәм юл хәрәкәте иминлеге оешмасы директоры килде. Шушы балалар шикелле өлкәннәр дә юл йөрү кагыйдәләрен яхшы итеп белсәләр, аны үтәсәләр, безнең юл фаҗигалары булмас иде. Алардан үрнәк алырга кирәк. Котлыйбыз барсында республикада бу юнәлеш бик матур алып барыла. 100,500 шушы отряд бар безнең мәктәпләрдә. 18,000 бала аңа кергән. Димәк, мәктәпләрдә республикада бу юнәлешкә игътибар бирелә. Без моны һәр вакытта ГИБДД белән берлектә эшлибез, дус эшлибез һәм нәтиҗә күзгә күренә. Балалар, безнең Татарстан балалары
зурлар içinde, балалар içinde зур үрнәк, без аларга бик рәхмәтле. Бүтін Россия конкурсның төп максаты юл хәрәкәтендә законнарны үтәүче катнашучыларны тәрбияләү. Быел конкурста илнең 85 төбәгеннән 340 бала катнашты. Татарстан укучыларын социаль шелтәрләрдә ничә катладылар һәм Түбән Каманың әтиләр берлеге нәрсә белән гаҗәпләндерде? Бу хакта хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр аның кызыклы тәнәфес рубрикасында фән һәм мәгариф дөньясының иң уникаль яңалыклары. Сәлем дуслар! Октябрь айында бик җылы бәйрәмнәрнең берсен билгеләп үтәләр. Ул әлбәттә укытучылар көне. Biz de sizin şın көңелдән әлеге бәйрәм белән котлыйбыз. Татарстанда бу уңайдан төрле чаралар үтә. Беренчеләрдән булып укытучыларны Рөстәм Миңнеханов котлады. Укытучы һөнәре иң мәртәбәле, олы хөрмәткә лаек һөнәр. Котлыйбыз сезне, Татарстан президенты. Казан мөгаллимнәре нинди алар чираттагы язма шуның хакында. Айруча беренче укытучы балалар күңеленә кереп кала. Казанның 183-нче гимназиясендә башлангыч сыйныф укытучысы Ксения Мошкина таң калдыра. Үзе яшь, чибәр һәм балаларны ярата. Укытучы булу теләге очраклы рәвештә барлыкка килмәгән, әнисен 38 ел башлангыч сыйныфларда белем бирә. Бүген Ксения әлеге эшне дәвам итә. Мондай мөгаллимнәр булганда, әлеге һөнәрнең киләчәге өметле. Наша гимназия открылась в 2017 году. Сейчас в ней обучается 2385 учеников. С этого времени гимназия уже выпустила 160 выпускников. А еще у нас работает 116 педагогов. И средний возраст коллектива составляет 36,6 лет. Ул атна дәвамында информатика укытучысы аял көннәрендә визажист Казанның 188-нче гимназиясендә эшләүче Динар Хайруллин әнә шундый талант иясе. Икенче һөнәргә укый һәм эшкә тотына. Минем балаларына белемле, яшьләрне һәм кешеләрне матур итәсем килә, ди Динар. Многопрофильный лицей 187 города Казани, который открылся совсем недавно, 1 сентября 2020 года. Я сразу понял, что он современный, соответствует современным стандартам. На площади 25,5 тысяч квадратных метров у нас располагается 49 комплектов классов, 1525 лицеистов, 87 педагогов. В прошлом году мы выпустили первых 9-классников, 59 человек, а 13 из них получили аттестат особого образца. Разих Камалов Олимпиада җиңүчеләре буенча рекордлар куя. Ул Казанның 182-нче лицейында тормыш иминлеге нигезләре укыта. Аның канаты астында 25 Россия күләм Олимпиадада җиңүчеләр бар. Узган ел тагын шундый 4 уңыш алып килә. Оздан гына мәктәптән китмәдем ди. Бәхеткә мондый алтын кадрны саклап кала алганнар. В этом году у нас выпустилось 202 обучающихся выпускников, и некоторые из них, которые стали призерами и победителями заключительного этапа Всероссийской Олимпиады, поступили в университеты в Москве по линии МЧС, ФСБ. Әтиләр соқта тора Түбән Кама шәһәрендә бик файдалы һәм кирәкле берлек барлыкка килгән. Түбән Каманың беренче гимназиясендә әтиләр берлеге оештырганнар. Алар иртәнге сәгать 7-дән алып кичкә кадәр мәктәптә соқта тора. Балаларның соклыгы иң мөһиме ди әтиләр. Афарин. Мы знаем, что как руководство города, совещание было, так и администрация, они сейчас работают уж над организацией профессиональной деятельности, чтобы здесь были охранники. Но те отцы, которые здесь работают, они тоже бывшие военные, бывшие полицейские. Есть у нас бывший начальник отдела внедельственной охраны, оперативные работники, то есть все люди, которые имеют определенный опыт практически. Вот нам шундай яңалыклар алып килде. Сәламәт булыгыз. Социаль шелтәләрдә безгә язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз. Кемне дә тәрбияләү өчен без барыннан да элек үзебезне тәрбияләргә тиеш дип әйтте рус язучысы Николай Гоголь. Үз эшегезгә, балаларга булган мәхәббәтегез өчен зур рәхмәт, кадерле укытучылар. Сез чәчкән барлык белемнәр һәм игелек бөртекләре яхшы үсентеләр бирсен. Исән сау булыгыз. Бер атнадан соң күрешербез.